Абыстайлар дөньясы ул нинди? Аның үткәне кайчанга барып тоташа. Казанның Мәрҗани мәчетендә узган абыстайлар очрашуыннан Мөршидә Җиһан язмасы. Түгәрәк өстәл янына Татарстан һәм Россия регионнарынан килгән абыстайлар җыелган. Мөфти урынбасары Илфар хәзрәт Хәсәнов абыстайлар очрашуына хәйр-фатиха биреп, эшлекле сөйләшүгә уңышлар теләде. Абыстайларның сүз башы ел шигъре булган гаилә кыйммәтләренә, киләчәк буынны тәрбияләү үзенчәлекләренә багышланды. Гыйлем калдыру, мәчетләрдә дәрес бирү, балаларыбызны шул мәдрәсәләргә озатып укыту, һәрвакыт идә әниләр балаларны идә тәрбияләү бик зур роль уйный хатын-кызларның роле. Чөнки әти кеше ул иртә белән чыгып китә, әни кеше һәрвакыт бала белән була. Абыстайлар дөньясы үткәне дибез икән, без исемнәре билгеле булып та, җисемнәре онытылган күренекле хатын-кызлар Мөхлисә Бубины, татар мөгаллимәсе, язучы Махруй Музаффарияне күздә тотабыз. Хәзерге абыстайлар бу мәшһүр затлар үрнәгендә ни рәвешле эшчәнлек алып бара? Элеккеге гасыр абыстайларын без искә алабыз, онытмыйбыз, аларның рухына дога кылабыз. Чөнки алар безнең өчен үрнәк. Аларның менә көч куәтен сизеп яшибез һәм турышлыгын. Бүгенге көндә дә менә абыстайларга зарланырга урын калмасын өчен. Чөнки заманалар, элеккеге заманалар авыр булган. Беркемгә дә җиңел булмаган бит. Ә бүген без әлхәмдүлилләх хөрриятдә яшәсәк тә, барыбер авырлыкларга кеше түзмәскә мөмкин. Шуңа күрә без җыелышабыз, сөйләшәбез. Абыстайларның менә киләчәккә дә канатлары күтәренке булып очып йөрсеннәр. Үземнең динем, милләтем, туган телем дип. Үзебезнең татар халкын шушы рухи кыйммәтләргә чакыру өстендә эшләсеннәр дип. 20-нче йөз башында милли вәзгыятьтә ислам динен саклау һәм үстерүгә биниһая өлеш керткән мөслимәләр шактый. Араларында Фатиха Аитова кебек кыз балаларга дөньяви уку мөмкинлегенә юл ачкан күренекле мөслимәләр дә бар. Ә кайберләренең эшчәнлеген әле бүгенгәчә бәяләп бетергәнебез юк ди түгәрәк өстәлдә бик ачынып чыгыш ясаган тарихчы галимә Тәминә Биктимирова. Аның фикеренчә, күбебез Тукайны тәрбияләүченең дә исемен белмибез. Менә шушы Габдулла Тукайны гыйлем дөньясына керткән кеше Кырлай абыстайы, Биби Махруй абыстай. Соңгы хәзер елларда яза башладылар, Габдулла Тукайга вакытта аларда кунып та калгалаган икән. Һәм шул кадәр йомшак, җылы хисләр белән Габдулла Тукай гомере буенча искә алган бу апаны. Кайткач иң беренче кая барган Кырлайга барган һәм абыстай янына кергән. Абыстайга күчтәнәшләр белән килгән. Абыстайга рәхмәтен әйткән, улы рәхмәтен. Шушы аны укырга, язырга өйрәткәне өчен. Диния нәзарәтенең хатын-кызлар белән эшләү бүлеге һәм Татарстан мөслимәләр берлеге оештырган түгәрәк өстәл барышында үткән белән бүгенгене чагыштырып, киләчәккә абыстайларның эшчәнлеген җәелдерү юллары ачыкланды. Мөршидә Җиһан, Фәрис Җәләли, Татарстан яңалыклары.